Башкорт сода компанияһы акцияларының контроль пакеты республика хөкүмәтенә тапшырылды. Башкортстан биләмәһендәге шихандар ЮНЕСКО глобаль геопаркы статусына дәгъва итә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Башкортстан башлыгы кәңәшчесе Расих Хамитов. Расих Азамович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, контроль пакет акциялар безнең кулда. Бұл ниндәй мөмкинлек республика өчен? Бұл көтіп алынған кыванычлы хәл. Республика халкы өчен, безнең хөкүмәт өчен, җәмәгатьчелек өчен, һәм шулай ук үзенең компанияның үзе өчен дә дип уйлыйм. Әлбәттә, бұл бүләк түгел, безнең республика башлыгы әйтеп китте бұл турыда, бұл бүләк түгел. Ул безгә зур җаваплылык өстәй. Ниндәй җаваплылык? Без үзебезнең ошо компания Россия күләмендәге һәм республика күләмендәге компанияның әһәмиятеннән сыгып, без аның киләсәк яшәешен, торышын, үсүен үзебез бергәләп Россия хөкүмәте менән һәм компания акционерларын бергәләп хәл итәргә тиешбез. Был икенчедән был стратегик юнәлеш. Чөнки монда чыккан продукциялар, улар мәсәлән контейнерын сууда, ул мына 2-4% билеп тора икән. Һәм башка продукциялар ил күләмендә зур мөһим урын алып тора. Шуңа күрә мына ошо продукцияларны зурайту, сыйфатын зурайту һәм сеймал базасын хәл итү буенча бездә зур җаваплылык хәзер өстәйәчәк. Сеймал дигәндән, бұл проблема ничек хәл ителер хәзер? Чөнки шихандар айрым статус алды. 90-нчы елларда безнең геология комитеты управление по недрам аның сеймалының торышын һәм аның ниндәй бер мәсьәләләрдә килеп чыгуын алдан белә идек. Шуңа күрә без хөкүмәт акчаһына һәм федераль казна акчаһына без бик байтак монда эзләнү эшләре алып бардык. Ягъни сеймал табырлык бар ресурслар. Улар ресурсный база тибедендә, улар бар. Бу турыда республика башлыгы әйтеп китте, 5-6 яткылыктар, ресурслар запастары менән улар бар. Бына уларды эшкәртү республиканың экологиясына зыян килтермәсме һуң? Уларды эшкәртү әлбәттә һәр бер мына яраты байлыктарын эшкәртү ул табигатькә, мөхиткә зыяны бар, аны инкар итеп булмый. Ничек минималь кимәлгә җиткерергә? Ничек тә моны кәметү, бүтән кагыйдәләрдә үтәү һәм контрольлек, надзор функцияларын без дөрес үтәйбез икән, шул вакытта гына ошо минималь зыян булачак. Һәм җәмәгатьчелек бу күзәтү эшләрен әлбәттә алып барырга тиеш. Шуңа күрә әйтергә кирәк, бер вакытта саф һаваны без хуларга теләгебез бар икән, әйбәт. Әлбәттә бunda төрле технологиялар булырга тиеш. Әгәр дә без тазарту технологиялар булырга, әгәр дә таза һавада эсергә тиешбез икән, шул ук фильтр комплекслары, шул тазарту комплекслары, улар бүтәнләй булырга тиеш. Бу әлбәттә улар чыгым талап итә, инвестиция талап итә. Шуңа күрә монда күмәкләп җәмәгатьчелек, республика хөкүмәте, федераль хөкүмәт һәм бергәләп эшләргә тиешбез. Һәм республика башлыгы әйтүенсә, экология ул бер касанда арзан булманы, шулай бит экология проблемаларын хәл итү. Монда дөрес баланс булырга тиеш. Экология һәм тәйбәт һәм экономика. Чөнки уның әһәмиятен әйтеп кабатлап тору дөрес түгел. Чөнки ул старта макала өчен, республика өчен уның әһәмиятен Европа илләре өчен әһәмияте зур. Сеймалга килгәндә ниндәй яткылыктар артабан өйрәнелүдә дәвам итә кирәк дип уйлыйм. Ошо нидәр килеп чыккан вакытта 90-нчы елларда без иң беренче булып уның ошо шахтау яткылыгына алар хәзер үстен алып бетеп баралар бит инде. Без уйланык, аның астында ла фараз итергәнче запастар бар. Бармы? Һәм без разведка эшләрен куйдык заманында. Аны экспертиза үткәреп,
hükümet balansına küsürdük. Anda 247 milyon tonna eli kondisiyalı ezbistaş yata. Elbette onlar havlu. Kariyer formanda işletiyor için onu elbette bunda şul havuzlarda hurdurup çıkarıyor. Hem onlarda kipteriyor. Hem tadartıp mesela kiri kaytarga teyişpid. Mesela Ağdel yılgağından başka yerlerge. Demek, Şihan'dың töbün, şahtau'dың töbün işkәрті, ул айрым сығындар талап ите. Әлбетте, сәнәгать предприятияның ниндейдер модернизацияһын талап ите, шулай бит. Бұл модернизациялау дегенне ул берничә юнәлеш алып барга тиеш. Мына әгәр дә бик алыска перспектива караганда мен мына фаразлавымча булырга тиеш без шул эзбисташ технологиянан кире кайтырга тиешбез. Мында бит мына сода производствосында кулланыла углекислый газ һәм аш тоды. Ярбашкадактан алынган Расула промыслдагы тод һәм известнекте яндырып дан килеп чыккан углекислый мына ошо ике компания кушылып шуннан инде бул производствона башка килә концернерына сода һәм башкалар. Мына бездә мен әгәр дә бер 30-40 елга алга фараз йөрткәндә мен уйлайм мына ошо эзбисташ технологияны без кире кайтырга тиешбез. Ондай технологиялар дөньяда бар. Һәм менә кичә генә бик зур мәгълүмат тура килде миңа укырга. Ана радиоэфир үзе кабул иткән мына Газпром карамагындагы нейде мына жиженный газды булдырып шулай бит. Нишләп шуны кулланмаска? Иле мына безнең республика яратында бар газ сыгарактары. Без аны эшкәртелмәйбез. Әле анан сыгара алмыйбыз. Улар попутно килеп чыга мына баш нефть әмгыятендә. Без аны хәзер яңа продукциягә әле 4-нче куллана алмыйбыз, белмәйбез. Мына безнең Саратов, Перкутовский мына районда, Күгәрчен районында шундай зур яткылыктар бар. Әлбәттә, уларда тоже эшкәртелгән. Мына Балакатай һәм Өсәтәй районнары тирәһендә безнең газ яткылыктары бар. Әгәр дә без шуларда ничек эшкәртмәскә. Шулай ук мына Төньяк Көнбайыш районнарда мына нефтьте бұраулаган вакытта безнең бер вакытта каменный уголь дигән яткылыктарды таптык, таш көмер. Хәзер технологиялар буенча мына подземная газификация дейдер. Шунан чыккан метанды кулланып, ничек кулланмаска, мәсәлән, шул сода производствосын шулай бит инде. Төш мөмкинчелектәр бар. Ресурслар бар, мөмкинлек кирәк, шулай бит сынапта. Һәм бу мөмкинлекләрне әлегә баягы куллану өчен финанс кирәктер. Белгечләр кирәк. Әлбәттә, безнең сода ямгыяты ул рентабельле эшләй бит инде. Аның күп кенә менә сыганактары бар, экология, социаль мәсьәләләрдә чәчүгә һәм башка нидә юнәлтеп, әлбәттә, менә экология мәсьәләләрдә күбрәк акчаны бүлү, яңа технологияларны куллануга яңадан бүлү, күбрәк акчаны бул инде акционер ямгыятының бурысы. Яуаплылыгы тәвәтергә. Гомумән Башкортстан яуаплылыгы. Гомумән Башкортстанда эшләгән күп кенә сәнәгать предприятияләре, улар рентабельһез түгел, рентабельле. Һорау икенчеле, бына улар ошондай зур сумма акчаларды рекультивацияга, я булмаһа разведкага һәм башка шундай финанслауга ризамы, әзерме улар? Сыгарып алырга әзерме акчаларын? Улар бит инде менә һәрбер яткылыкты үзләштерүнең үзенең вакыты бар. Ул 50 елга җитергәнмен, 40 елга җитергәнмен, күпме кулланма шулай бит. Шуңа күрә рекультивация этабы ул иң адакы этап. Запастарды алып беткәч, шул вакытта башлана рекультивация этабы. Монда менә иң тәүдә тора монда нидә? Менә белеп торагыз, менә анда белый мара ак диңгез барлыгы. Ибет. Менә сода ямгыяты инвестицияларын бүлеп, менә
олардың стратегияда қаралған, мында яңынан яңы продукциялар еткен. Олардың үш инвестицион проектына мен аларды хуплап қаршылар. Олар хөкүмәт тарафынан қаралды инвестициясы. Бірі мына искірген резиналарды қабаттан қолану һәм нету мына осы Ақтеңгедегі қатнашмана қалдықтарды яғынан үздәштіру туранда үз бара. Һәм мына біләгілсе ирек біздің магазиндерде бар ені Жифа, стиральный порошок шлай битенде. Ондай фирма бар ені Эколь деген. Һәм шуны яңынан тергеду турандала. Мына булардың инвестицион программа бар. Һәм уларга ниндидер өстөнлек тә бирелергә тиеш, ташламалар бирелергә тиеш, сөнки улар алга зонаһында. Әлбәттә, мына шуда ямгаятының территория ул тура килә, мына ошо алга айрым экономик зонага. Улар мен уйлайм, мына ошо зонала бик зур резидентларның бире булып яңа кертим. Һәм монда төрле преференциялар була бит, льготалар. Һәм улар яңадан яңа продукциялар җитештерү буенча, һәм шулай ук башка бәләкәй эшкуарлыкты үстерү буенча үзләренең өлешен индерәтен. Расих Азамович, бына безнең шихандар хәзер айрым статуска ия һәм ЮНЕСКО геопаркына дәгъва итәләр. Бына бу нинди мөмкинлек? Әлбәттә, менә шу безнең иң беренче Рәсәйдә булып без менә Яңгантау геопаркын булдырдык. Ул бик зур әһәмияткә ия. Хәзер бөтә Рәсәй безгә карый. Һәм башка төбәктәр безгә карый. Бу ничек килеп чыкты? Монда әлбәттә ошо әүзем эшләгән оештыручыларды хуплар кирәк. Хәзер менә безнең алда тора. Мына ошо геопарк составына үч шихандарды кертеп, Тураттау, Юрактау һәм Куштауды кертеп, зур геопарк булырга тиеш бит инде. Мына әле 12 номинант арасында Рәсәй буенча без шул исәптә торабыз. Мына тиздән килергә тиеш экспертлар, дөнья күләмендә алар тикшергә тиеш. Шул вакытта без уйлайбыз, был ошо геопарк составына инһә, был мөмкинчелек бер яктан безнең геотуризмды үстерергә, бәләкәй эшкуарлыкты үстерүгә, агротуризмды үстерүгә һәм урындагы халыкты эш менән тәэмин итү буенча зур эшләр башкарырга мөмкинчелек бирәчәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүген без сезнең менән экология гына турында түгел, икътисад турында ла һөйләштек. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студиялар республика башлыгы кәңәшчесе Расих Хәмитов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.